Мұғжиза біліңіне кіші өліміне кетірмей қолған ғыраттан тұш халдан бошлайбыз. Қозаның дәрвишлер бістесінде кибет түбесі үстіндегі қорны шыдата олмейше жиміріліп түшкеннен соң тикшіру комитеті жинайет шошты. Бұл оқта сәуде өзегіне кіріп борған бір хоным әздеңіне бәлеге тормай қола. Бүгін Қозан мөресінің ғышлықы дүшенбі кеңешмесінде ғыраттан тұш халінің тоғын бір себебін айттылар. Түбе қиығы тиішлі органдардан рұқсат олмығына метр ярым олға шығарылып ішленген дел сүрметшін. Ол бұл хәл бойынша тикшіру ештіра құшты. Ел башынан башлағыда мұндай көңілсіз шырақның екінші тапқыр қобатлануы. Есігізге түшірәбіз февраль башында металл қобыл түші складның түбесі ешілген еді. Теміні Чулпан Қосымова давам ете. Күзәту камераларынан күренгенше бір хатын қыз әздәңгенә ишелгән түбәсендә калмаган. Ул җимерелгән тавышны ишетеп сәүдә үзәгенә йөгереп керә. Гадәттән тыш хәл кичке сәгать 5 яртылар тирәсендә булган. Ишелеп төшкән түбәнең мәйданы 75 квадрат метр. Җимереклекләр астында кешеләр калмаганмы дип, коткаручылар һәм кинологлар тикшерү үткәргән. Бәхеткә зыян күрүче булмый. Гадәттән тыш хәлнең сәбәбен биредә яшәүчеләр түбәдә кар күп булу белән бәйләп аңлата. Кырылма авыр карны күтәреп тора алмаган диләр. Но я не помню, вот 40 лет тут живу уже. Мин биредә 40 елдан артык яшим. Моның кадәр кар булганын хәтерләмим. Көннәр җылтып җибәргәч, кар юешләнгән һәм авырайгандыр да, түбә килеп төшкәндер дип уйлыйм. С крыши упала и сюда прямо рухнула. Мин кар йорт түбәсеннән кибетнекенә шуып төшкән дип ишеттем. Вакытында чистарткан булсалар, мондай хәл килеп тә чыкмас иде. Шундый әйбәт. Күркән истегелендә кирип чыгып йөридек. Күргәнебезчә, бүген кибет эшләми, ишелгән кырылмаларда шул килештыра, әле җыештырмаганнар, кибет янын шушындый тасма белән уратып алганнар, сатып алучылар өчен якындагы кибет исемлеге язылган менә шушындый игъланнар эленгән. Казан башкарма комитетының административ техник идарәсе җитәкчесе бу кибетне әле күптән түгел генә тикшерүләрен әйтә. Кимчелекләр тапмадык ди. Түбәне һәр кибеттә дә ясый алалар. Әмма аның законлымы икәнен документлардан карарга кирәк дип белдерде. С нашей стороны мы неоднократно в ходе мониторинга обращали внимание. Без кибетләрнең техник халатын тикшереп торабыз. Күрше бинада хилафлыклар ачыкладык, ә монда юк. Карның күп булуында күрмәдек, чөнки кибет түбәсендәге язу биек иде. Шәһәрне төзекләндерү кагыйдәләре буенча һәр милек хуҗасы түбәләрне кардан чистартып торырга тиеш. Әмма бу вазифаны аның арендага алучыга тапшырган булуы бар. Шуңа кем гаепле булуын документлардан карап өйрәнергә кирәк. Шәһәр мэры Илсурметшин исә кырылманы үз белдекләре белән ясауларын әйтә. Бүген эшлекле дүшәмбе утырышында ни өчен түбәнең кардан вакытында чистартылмавын ачыкларга кушты. Страшные фотографии обрушения. Дәрвишләр бистәсендә урнашкан кибетнең фотоларын карадык. Аның хуҗалары коммерция өлкәсендә эшләүчеләр. Тиешле чараларны үз вакытында күрмичә, кешеләр сәламәтлеген куркыныч астына куярга ярамый. Шул ук вакытта кибет өстендәге кырылманы кемнең үз белдеге белән метр ярымга алга чыгарып төзегәнен дә ачыкларга кирәк. Разобраться в том числе и кто самовольно вынес козырек на 1,5 метра. Тикшерү комитеты билгеле булмаган затка кулланучылар сәламәтлеге һәм тормышы иминлеге таләпләренә җавап бирми торган хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше ачкан. В настоящий момент проводится комплекс необходимых следственных действий. Хәзер гадәттән тыш хәлнең ни сәбәпле килеп чыгуын ачыклау буенча тикшерү эше бара. Аннан соң бинаның куркынычсызлыгы өчен җаваплы затлар эшенә хокукый бәя биреләчәк. Функционирование здания. Казанның административ техник идарәсе тарафыннан быел әлеге кибетләр шелтәрен татучы җәмгыятькә 16 кисәтү ясаган булган. 7-се кыш көне түбәне кардан чистартмаган өчен. Дәрвишләр бистәсендә әлеге кибет янында урнашкан берничә бинаны карадык. Күбесенең түбәләрендә кар иеме 50 сантиметрга кадәр җитә. Мондый гадәттән тыш хәлләр кабатланмасын дияргә генә кала. Чулпан Касымова, Владимир Гурьянов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.